Альбертқа мен айтам, что-то мен айтам, бізді уже биші кіріп кеттегенде, головой мен айтам, ушты дұрсын еткенде, айтам бір проектны, бір гына проектты, давай дей, полный продюсерский база ашабыз дей. Чөнки біздің қазір студия үшін бүтін құраллар, аппаратура бар. Шундан соң концертный деятельность үшін бүтін нәрсе бар. Мен айтам, алайса жыршы болып қана қалмайық, бүтәнләргә дә булышайық, бір продюсер үзәген ашайық, һәм менә проектлап, менә шунда һәм диалектта, һәм бүгенге әдәби телдә, ике телдә дә җырчылар әзерләргә, үзебезнең тәҗрибәбез белән уртаклашырга, чөнки менә ул да тәҗрибә иясе күп йөргән, мин дә күп артистлар белән эшләдем бит инде. Вот. Шуннан да бу продюсерский үзәккә нинди исем кушарга дигән сорау тугач, без тоттык та рок сүзен безнең башкортчага тәрҗемә итеп тә куйдык. Рух буламы? Рок сүзен. Рокның мәгънәсе кая була? Скала. Рок в переводе с английского кая була бит. Вот скала. Шулай итеп, без беренче пилотный проект ясадык. Ул проектны күбрәк Филүс җитәкләде. Шуңа сүз сиңа, Филүс, проект турында. Хәзер бу проект буенча бит инде башта казачество белән дә ничектер мен әйтәм, связь барыбызмы? Лариса Абдуллина бит инде обращаться мен әйтәм, бер көчле генә текст кирәк. Менә именно казачкалар турында мен әйтәм, казак булгач инде хатынның казачка була бит инде. Давай мен әйтәм, шундыйрак бер текст. Язып бирде, текст бар. Мен әйтәм, монда что-то оригинальное нужно. Совершенно противоположный bütün культурный. Сүзеңне бүләм, гафу. Без монда bütün көчне куярга булдык. Без монда менә шул туймазда эшләгән творческий объединение Тамханың теккән киемнәрне менә шундыйрак хатын-кызлар өчен дә аерым тегелгән бер ни бар анда, целая линия. Без шушы киемнәргә киендереп барысын, мотор җырлаттык инде. Менә шу кызларны җыеп